Республика буенча 3-нче урын һәм бүләккә видеокамера. Шәһәрнең 9-нчы мәктәбе «Мин татарча сөйләшәм» республика акция конкурсында быел тәүге тапкыр катнашып, шундый дәрәҗәгә күтәрелә алды. Акцияга йомгак 26 апрель көне Казан шәһәрендә ясалды. Бөтендөнья татар яшьләре форумы һәм Татарстан Республикасы фән һәм мәгариф министрлыгы тарафыннан 10 ел буена уздырылучы әлеге бәйгедә районның берничә мәктәбе ел сайын катнашып килсә дә, уңыш быел шәһәрнең 9-нчы мәктәбе коллективына гына елмайды. Һәм аңа күп төрле чаралар, акцияләр уздырып, үз ана телебезне үстерү өстендә киң кырлы эшчәнлек алып барып ирешә алар. Мәктәп укучыларының урамнарда акция үткәрүләренә безнең төшерү төркеме үзе дә шаһит булды. Һәм менә акциянең юбилей елында мәктәпнең татар теле һәм әдәбияты укытучылары үз уңышлары белән мактана ала. Безнең максатыбыз шәһәребездә татар теленең кулланыш даирәсен киңәйтү, телебезне саклау, өйрәнү, үстерү. Без ВКонтакте шилтәрендә төркем ачып, шунда бөтен материалларыбызны куеп бардык. Бу акцияны шәһәр халкы җылы кабул итте, актив катнашты. Эшебезнең нәтиҗәсе безне шатландырды. Республика күләмендә 3-нче урынга лаек булдык. Татарстан Республикасы премьер-министры, урынбасары министр Энгел Навапович Фаттахов тарафыннан диплом һәм видеокамерага белән бүләкләндек. Дипломы барлык укучылар өчен үз туган мәктәпләре белән горурланырга сәбәп булса, бүләк итеп бирелгән видеокамера бу мәктәпнең алда башкарыласы эшләрен истәлеккә калдыру чарасы, ә коллектив планнары зурдан. Татар теленә игътибарны җәлеп итү, татар телен татар яшьләре арасында популярлаштыру, имиджын, престижын күтәрү өстендә без бик күп эшләр башкарырга тиешбез. Безгә татарча урамда да, кафеда да, гаиләдә дә аралашырга кирәк. Татар теле смартфон теле дә булырга тиеш. Ходай Тәгаләгә дә үз телебездә мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Тел 21-нче гасыр теле дә булырга тиеш. Бүгенге көндә татар телен, мәдәниятын төрле милләт кешеләре өйрәнә, ярата, ихтирам итә. Тел яшәсә, милләт яши. Әле республикабызда татарча хатасыз акциясе дәвам итә. Җиңүчегә iPhone бүләк итәләр. Быел беренче тапкыр катнашу 3-нче урын китерсә, 9-нчы мәктәп коллективы киләсе елда да «Мин татарча сөйләшәм, киләчәкне үзгәртәм» дигән девиз белән тагы да югарырак үрләргә күтәрелергә омтыла.